Музей үшін тағын бір қызықлы экспонат. Бұл Әзербайжан Республикасының музейға Қазан Кремлі музейына бүләге 1875 елда язылған Құр'ан қолязмасы. Бұл стенада біз Эрзурумлу Дари китабынан миниатюралар көрәбіз. Бұл миниатюраларда Мұхаммед саллаллаху алейхи сәлем турында қиссалардан үзіклер, шул қиссаларны күрсәтүче миниатюралар урнаштырылган. Күргәнегезчә, изге кешеләрнең йөзләре ясалмаган, йөзләре күренми. Казан Кремле музейына birinchi prezidentimiz Mintimir Шаймиев бүләк иткән Коръән, аңа Сүрия мәмләкәте бүләк иткән бу Коръәнне. Бу Коръән Түрк Республикасы президенты Абдуллах Гүл бүләге. Бу Коръән 8 гасырда язылган 6 кулъязманың берсенең күргәзмәсе. Бу Коръән Казан Кремле музейына Палестина Республикасы, Палестина автономиясы лидеры Махмуд Аббасның бүләге. Коръән 30 бүлектән тора. Әгәр балаларга өйрәнү өчен җиңелрәк булсын, күтәреп йөрмәс өчен, аны кичкенә китаплар итеп, аерым бүлекләр буенча да чыгарганнар. Бу күргәзмәдә безнең менә бу китапларның саны 15. Һәрбер китапта 2 бүлек язылган. Бу Коръән Катар дәүләте бүләге. Апалар, сіз менә инде бүген шушы Коръәннәр күргәзмәсен карарга килгәнсез. Ошадымы сезгә? Бик ошады безгә. Шулай, алда тагындан дирай насып итсә Ходаем. Шулай йөрегез, шулай дигез, Аллаһ та мине искә алыгыз. Апа, менә сездә нинди фикерләр калды шушы күргәзмәне карагач? Менә шунларны карагач миндер яктылык иткән кебек. Нур балкып, күңелләргә рәхәт. Үзегез шаллы кешеләр буласызмы? Үзебез шаллы кешеләр. Бу стенада Мөхәммәд саллаллаху алейхи сәламне мактау һәм Коръәннән аятлар язылган шамаилләр тупланган. Бу күргәзмәдә Шамил Закиров бүләк иткән кечкенә Коръәннәр һәм сувенирлар тупланган. Нәҗибә ханым, менә инде Шаллы музейында шушы Коръәннәрнең күргәзмәсе бара. Менә шушы күргәзмә хакында инде кыскача гына әйтеп китсәгез иде. Аның эчтәлеге нидән гыйбарәт? Бу күргәзмә декабрь башында ачылды бездә. Казан Кремленнән килгән Коръәннәр, шамаилләр, миниатюралар җыелган бу күргәзмәгә. Күргәзмә нәрсәсе белән кызыклы. Монда 8 гасырдан алып 19-20 гасырга кадәр җыелган кулъязмалар тупланган.